Сәлем достым, мен сені біздің лаборатория бізде көруіме бек шатмын. Бірде біз шаян тәжірибелер өткеребіз, мауықтырғыш, башватқышлар шешебіз, һәм фәнни ашышлар ясыйбыз. Сен әзір ме достым? Алайса, кеттік! Достым, мен бүгін де сенің үшін бір қызықлығына башватқыш әзірләдім. Иқтибар білән тыңла һәм қара. Бұрын заманда ешәгәнді болғанды бір патша. Ол патшаның байлығы бек көп болғанды. Һәм ол атнаға бір тапқыр өзі хаким иткен илде яшәүче кешеләр үшін бір сынау үткәрә торган болған екен. Ол шушы сынауны үтәргә батырчылык иткән кеше каршына 10 капчык куя торган болған екен. Менә ул 10 капчык. Шушы 10 капчыкның берсендә ялган тәңкәләр, калган 9-ында шын алтын тәңкәләр икән. Сынауны үтәргә теләгән кеше шул ялган тәңкәләр булган капчыкны табарга тиеш булган икән. Ләкин сынау үтәр алдыннан ул кеше үзе белән бер капчык алтын алып килергә тиеш булган икән. Ләкин бу патшаның башваткычын бер кемдә шиша алмаган. Һәм саран патша байган да байыган ди. Ләкин көннәрдән бер көнне шит патшалыктан бер яшь алпар килгән икән. Һәм ул патшаның әлеге башваткычын шиша алган. Шулай ук тагын берничә мөһим шарт бар дуслар. Шын алтын тәңкәнең авырлыгы 5 грамм икән. Ялган тәңкәнең авырлыгы 4 грамм икән. Патша шушы башваткычны шишәргә теләгән кешегә бары тик бер тапкыр гына үлчәргә мөмкинлек бирә торган булган. Шулай ук ул әлеге кешегә бик төгәл үлчәү бирә торган булган. Аңлашылдымы, дуслар? Әйдәгез бергәләп уйлап карыйк. Сез уйлаган вакытта мин бер рәсем ясыйм. Теге шит патшалыктан килгән алпар бу башваткычны ничек итеп шишкән икәнсең? Ул алпар һәрбер капчыктан берәр алтын тәңкә алган. Беренчесеннән берне, икенчесеннән икене, һәм шулай ук 9 капчык димәк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 һәм 9 капчык. Шулай бит. Димәк, монда барлыгы ничә тәңкә икән, дуслар? Әйдәгез санап карыйбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кырык 5. Дуслар, алпар бар тик 9 капчыктан гына барлыгы 45 тәңкә алган. Ул 10-нчы капчыктан тәңкәләрне алып тормаган. Димәк, әйдәгез хәзер исәпләп карыйк. Әгәр дә алпар алган беренче 9 капчыкта шын тәңкәләр икән, аларның авырлыгы без шушы 45 тәңкәнең авырлыгын 5 граммга тапкырлыйбыз. Әлеге тәңкәләрнең авырлыгы 225 грамм булыр иде. Һәм әгәр дә беренче капчыктагы тәңкәләр ялган икән, аның авырлыгы 4 грамм булыр иде. Һәм әлеге сан 1гә кимрәк булыр иде. Әгәр дә икенче капчыкта ялган тәңкәләр булса, менә ул 2 тәңкә, шулай бит. Бу саннан килеп чыккан сан 2гә кимрәк булыр иде. Мәсәлән, 5нче капчыктан алган тәңкәләр ялган булса, бу сан 225 түгел, 220 генә булыр иде. Шулай итеп, алпар кайсы
капчыкта ялган тәңкәләр икәнен таба алган. Инде шушы тәңкәләрнең авырлыгы 225-кә тигез була икән. Димәк, ялган тәңкәләр 10-нчы капчыкта булган. Шулай итеп, барлык капчыклардан да тәңкәләрне алган алпар аларны бер тапкыр үлчәүдә патшаның сорауына җавап биргән. Менә шулай, дуслар. Ошадымы сезгә бүгенге башваткыч? Ошаса, мин мондый башваткычларны күрсәтүемне киләсе тапшыруларда да дәвам итәм. Шуңа күрә безне карамый калмагыз, дуслар. Мин әлегә сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш!